Экспортируем Европага. По всей Европе можно найти теперь татарский, казанский чакчак. Мордовия татарлары Рөстәм Миңнехановны үз продукциясы белән таныштыра. Шәкшәкне дә таныталар, үзләрендә күпләп җитештерелүче көнбагышны да данлыклы Аккүл татар авыл эшмәкәрләре бу. Бүгенге көнгә без экспортируем уже 10 ел Европа странасына. Практически һәр бер Европаның городында безнең семечкалар бар. Последние 2 елда мин бик күп эшләр кылдым. Европа рыногына киттем БККның чакчагын. Татарстан президенты Чувашиянең Шыгырдан авыл эшмәкәрләре янына да тукталды. Азат Пузюков дистә еллар дәвамында ит ризыклары җитештерә. Бу ата-бабалардан калган кәсеп ди. 50 баш откормышлы площадкабыз бар, шунда 50 баш атлар. Мәгездә рәттәтерлек табыз. Җитмәгәнне халыктан авылны Шыгырданнан алабыз. Шыгырданда итчилек тармагы бик җәйелгән. Хезмәттә авыл хуҗалыгында җитештерелүче товарлар гына түгел, әтерле бизәнгечләр, дини сувенирлар һәм киемнәрдә тәкъдим ителә. Мисал өчен, менә монда сезнең өчен 1 минут эчендә милли образ тудырачаклар. Моның өчен шушындый милли бизәкле камзуллар, калфак, бизәнгечләр һәм менә мондый матур букчалар бар. Быелгы күргәзмә татар базары дип атала. Монда әзер продукцияны тәкъдим итсәләр, аны җитештерүдәге төп мәсьәләләр турында утырышта сөйләштеләр. Ул президент Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә уза. Чит төбәкләрдә яшәгән милләттәшләребезне эш проблемалары гына түгел, милли мәсьәләләрдә борчый. Без кайда гына йөрсәк тә, үзебезнең татар икәнлегебезне унутмаска, моның белән горурланырга тиешбез дип уйлыйм. Балаларыбыз, оныкларыбыз үзләренең милләтенең татар икәнлеген белеп, динебезне, телебезне саклап, тормышларын алып барырга тиешләрдер дип уйлыйм. Яхшы эшләү, яхшы эш башкару, яхшы югары уңышларга ирешү, ул үзе бер милли хәрәкәттер дип уйлыйм. Зур җирлектә кичкенәрәк авылларга әһәмият кими. Шуны Кузаллап Башкултай авылында җирле иҗтимагый үзидарә оешмасы төзелеп, юридически теркәлде. Үзебезнең инициатива белән төрле конкурслар катнашып, авылыбызны төзекләндерү, мәдәниятен саклау, күтәрү өчен грантлар отып алабыз. Читтә яшәүче милләттәшләребезнең чыгышын тыңлаганнан соң Рөстәм Миңнеханов алардан соклануын яшермәде. Һәрберегез турында китап язырлык диде ул. Сезне менә безнең татар халкы өчен үрнәк итеп күрсәтергә кирәк. Әлбәттә, менә шундый кешеләр булганда безнең милләтебез ныгыячак, безнең киләчәгебез бар. Монда бернинди дә шик юк. Башка төбәкләрдә татарлар әйбәт яши икән, аларда татар китаплары, костюмнары бар икән. Бу сезнең казаныш, диде президент. Әгәр дә тояннарга шундый менә сезнең кебек җегетләр, кызлар булмаса, бу эшне берничек тә барып булмый. Быелгы халык санын алу турында да сүз булды. Читтә яшәүче татарлар өчен милләтне саклау катлаулы эш. Туган телне белү, белмәү генә түгел, кешенең үзен татар итеп санавы кирәк дип бүген чыгыш ясаучылар. Бу әһәмиятле эшне гаиләдән, балалардан башларга кирәк, ди президент. Менә сез гаилә белән килгән, анда кичкенә малайларын алып килгән. Ул менә шулай өйрәнәсең инде. Без бит барыбыз да әтиләргә ярып йөргән кешеләр. Ул бит менә сезнең киләчәк, безнең киләчәк. Менә шушындый җегетләр менә монда килеп җиткән, күргән, аларның анда шик юк. Бу кешеләр әтиләренең, әниләренең эшен киләчәктә дә шулай алып барырлар дип. Шуңа күрә без шушы балаларга игътибар итәргә тиеш, мәктәпләргә игътибар итәргә тиеш, яшьләр лагерьларына игътибар итәргә тиеш, безнең мәчетләребезгә игътибар итәргә тиеш. Шулай һәр кеше үз җаваплылыгын тойганда гына халкыбыз Россиядә саны буенча 2нче урынны саклап кала алачак. Эш көн дәвамында татар эшмәкәрләре тәҗрибә уртаклашып, фикер алышып, яңа белемнәр белән туган якларына таралыша. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.